Хайырлы күн, мөхтәрәм тамашачылар. Бүген гыйнварның 22 көнендә барчабызга да хайырлы җомга көннәре теләп, тур эфирда сезнең белән мин Миңназым Сәфәров булырмын. Безнең халык гомер буе көрәшеп яшәргә душар ителгән. Чөнки көрәш адәм баласын кеше итеп кенә калмыйча, аны рухи яктан тагын да байыта, тормыш кыйммәтләрен сакларга өйрәтә. Бүген студиягә үзе генә көрәшеп калмыйча, спортның бу төрен милләт күрсәткече итү өчен тырышучы затларның берсен чакырдык. Шаймерданов Айдар Рәуф улы. 1985 елның 3 гыйнварында Әгерҗе районында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Мәктәптә укыганда ук язмалары республика матбугатында дөнья күрә башлый. Мәктәпне көмеш медальгә тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетының журналистика факультетына укырга керә. Спорт белән шөгыльләнә. Көрәш буенча республика күләмендәге ярышларда призлы урыннарны яулый. Ижау каласы Сабан туеның баш батыры. Спорт мастерлыгына кандидат. Гонг ТВ спорт, музыкаль, интернет, телевидениесен оештыра. Хайырлы көн, Айдар. Хайырлы көн, Миңназым Әлбетович. Хайырлы көн, тамашачылар. Вакыт тауып студияга килгәнең өчен бик зур рәхмәт, чөнки син бер спортчы гына түгел, журналист, продюсер, эшмәкәр. Менә шулай да бер сорау бирәм, син кайсы һөнәр сиңа үзеңә якынрак? Шу санаганнар арасында. Иң беренче чиратта мин журналист. Журналист инде ул бөтен тармакларны эшмәкәрлек булмасын, продюсерлык булмасын, һәрберсендә аналитиканы, теорияны, законны яхшы белергә тиеш. Шуңа күрә иң беренче чиратта мин журналист, ә калганнар инде ул минем куып килүче сфералар, юнәлешләр. Һәм әйтергә кирәк, журналистика ул шигъриме? Бер ләззәт изгән китә торган шигър түгел ул. Әлбәттә, әлбәттә. Бүген сүзебез күбрәк көрәш турында бар, аңлашылганча. Менә көрәш дигәч тә, әлбәттә, син көрәштә ят кеше түгел, син әйтелгәнчә, үзең дә спорт белән шөгыльләнгәнсең, көрәш белән шөгыльләнгәнсең, танып белүчеләр беләләр, ТНВ каналында син махсус тапшыру алып бардың, батырлар дигән тапшыру алып бардың. Әмма көрәшчеләр сине яхшы беләләр. Менә манзараны уйлап табуның төбендә нәрсә ята? Менә син бит инде болай да аның эчендә кайный дирәң. Менә шул аерым бер манзараны нинди ниятәдән чыгып эшләдең? Бик үзенчәлекле дә кызыклы да сорау, актуаль да сорау минем өчен. Мин дә бик күп еллар ТНВ каналында батырлар алып бардым, ләкин мин күрә идем, көрәшчеләр батыр булганда, чемпион булганда гына алар кирәкле. Чемпион булганда алар дан шөһрәткә казана, газетләрдә, телевидение битләрендә, экраннарыннан чыгалар. Ләкин бик әзгә генә, ул чемпионлык даны озакка таралмый аларның. Һәм менә бу көрәш үзенә күрә инде ничектер онытыла башлады. Нәкъ менә аны ниндидер бер милли спорт төре түгел, ниндидер финанс мөмкинлекләре тудыра торган, ниндидер башка спорт төрләренә көндәшлек тудыра торган спорт төре итеп ярата башладылар. Миңа бу эш дөньям белән туры килмәде. Шуңа күрә мин милләтебезне, халкыбызны һәм спортыбызны яраткан кеше буларак, мин дә 2нче класстан бирле бу спорт белән шөгыльләнеп һәм яхшы гына нәтиҗәләргә ирешкәч, мин шунда яшим. Мин ничектер килешмәдем һәм үз сүземне нәкъ менә манзара аша әйтергә булдым. Монда инде безнең ниндидер федерация кануннарына да туры килә торган нәрсә түгел. Чөнки көрәш ул бөтен дөньяныкы, бөтен халыкныкы, татар халкыныкы. Шуңа күрә монда без тамашачылар да еш әйтәләр. Без монда чын татар көрәшен күрәбез. Без монда ниндидер политик мәсьәләләрендә күрмәйбез. Без монда бары тик көрәшәбез, үзебезнең күңелебезне ачабыз, рәхәт итеп ял итәбез. Менә шушы нигездә, шушыны күздә тотып, барлыкка килде манзара. Шуннан да шулай, менә мин үзем дә көрәшкә чит кеше түгел име. Ватан Татарстан газетасында эшләгәндә миңа 16 ел менә шушы Муса Җәлил исемендәге көрәш турниры үткәрергә туры килде. Яшермим. Мин башта аны ничә газетага аның көрәшенә инде катнашы бар дип уйлап куйган вакытларым булды. Мин әйтәм, журналист язарга тиеш, көрәшче көрәшергә тиеш дип, ләкин хикмәт без бер эшне эшләгәндә мин соңрак аңладым. Көрәшнең нинди матур төр икәнлеген. Ләкин шунда ук Айдар менә сезнең сүзегезне җипләп әйтүем, шунда ук күрә башладым кай вакытта хәрәмләшү. Көрәш һәм хәрәмләшү алар ничектер капма-каршы әйберләр шикелле. Көрәш бит ул безнең бик матур, аның асылы төбендә. Һәм анда нидер хәрәмләшү, теге аяк чалу булса бит ул безнең көрәш булмый бит инде. Аны икенче төрле көрәш санала мин белүемчә, әйме?
Менә бу хәрәмләшүдән азат булу өчен эшләнгәнме дип әйтмәкче булам, яңадан соравым Манзара. Манзара ул хәрәмләшү дигән терне мин сезне аңлап алдым. Ул билбау көрәше, ул аяк чалу көрәше торган. Безнең көрәш инде хәләл көрәш. Безнең спорт төрендә көрәш, спорт төрендә анда аяк чалу да юк. Башка спорт төрләрендә карасагыз, анда көндәшеңә йөзенә сугу, этеп җибәрү. Безнең көрәштә исәнләшү, үзеңә тартып алу, әле көндәшең күтәрергә кирәк искә, мактайсың янәсе. Шуннан соң гына аннан соң гына тотып, бу зур хөрмәткә нигезләнгән философияның шушы асылын нигездә тоткан спорт төре. Манзарада без бернинди хәрәмгә урын куймыйбыз. Безнең хәтта җирәбәбез дә ачык бара, тамашачы алдында лата турында әйләндереп, кемнең кем чыгасы билгеле. Көрәшчеләр дә үзара сөйләшә алмыйлар. Теге келәмдә генә беләләр үзләренең кем белән кем көрәшәчәген. Мөмкин кадәр менә шушы хәрәмләшүне ниндидер теге русча әйтәләр подковерный играларны туктату максатыннан без шарт итеп куйдык. Хөкемдарларыбыз да, көрәшчеләребезнең дә, тамашачыларыбыз да шушы принцип буенча җыярга тырышабыз. Әлбәттә бар инде теге Кояш безнең яктан гына чыкмый, төрле яктан чыга, шуңа күрә без моның белән көрәшәбез һәм эшне алып барырга тырышабыз. Шуннан соң көрәш федерациясын җитәкләгән вакытта Мурат Готович Әхмәтов әйтә торган иде. Менә шундый матур көрәшләр оештырабыз. Шуннан да карап торырлык теге сәнгать дәрәҗәсендә оештырылган көрәш име. Андагы батырлар, шундый матур көрәшә торган көрәшчеләр. Ләкин нишләп халык җырмый дип баштарак әйтә торган име. Менә шушы сорауда торгандыр сезнең алда артистларны чакырганда дип уйладым мин мәсәлән. Манзарага. Дөрес, халык әле безнең теге менталитет ягыннан көрәшкә акча түләп кергә күнекмәбез бит әле тип принцип куйдык. Акчага әгәр тамаша без куябыз икән, анда миллионлаган заллар арендовать итеп, тамашачылар жал өчен тамашалар оештырып, кунакка барганда да бит бүләксез килмисең. Шуңа күрә 8-1 мең тәңкәне кыстырып килсәң, инде ул Айдар Шаймардановның кесәсенә түгел, үзең оештырган шушы тамашага китә бит инде. Марат Готовның сүзләре белән мин бик килешәм. Заманда ул хәтта газель машиналары куйды. Йөзәрләгән 1000 сум күләмендә акча куйды. Миңа калса монда көрәшчеләрнең үзләрендә иң беренче үзләреннән башларга кирәк. Мин менә көрәшче буларак, мин башка спорт төрләренә йөрим, мин үзем акча түләп барам. Вступительный взнос дигән әйбер бар, киемен аласың. Монда безгә федерация бирә, Манзара кием бирә. Кил дә көрәш кенә. Бөтен ниләр үзе күтәрәме? Бөтен чыгымнарны үзебез күтәрәбез. Монда көрәшчеләргә безнең бер никадәр дәрәҗәдә без теге үпкәбез дип әйтик, үпкәбез дә бар, чөнки алар гына чемпион түгел. Аларны бүген көрәштә иртәгә оныталар. Алар милләткә ниндидер хезмәт күрсәтү дигән принцип белән эшләргә тиеш. Бүген акча алдың да иртәгә бетте, синең чемпионлыгың аның белән тәмамланмый. Син әле достаннарда эшләргә тиеш. Көрәш дигәндә, син үзең көрәшче буларак, бөтен кеше дә көрәш аламы, Айдар? Бөтен кеше дә бирелгән бу, әллә аерым бер сәләтме ул? Мин назым Маратович, менә шулай дип әйтим, кулыңа сөлге тотып чыктыңмы? Син дә зур көчкә ия, син уже көрәшче дигән. Син беренче адамны атладың дигән сүз име? Син көрәшкә кулыңа сөлге тотып көрәш мәйданына чыктыңмы? Яисә спорт келәменә чыктыңмы? Син дә көрәшче, чөнки син үзең дә көч табып келәмгә халык арасында көндәшең белән күзгә күз карап торырга чыктың дигән сүз. Шуңа күрә монда менә мин ишеткән бар кайбер кешеләрдән урын алмаган янәсе чемпионат Татарстаннарда, Муса Җәлил турнирларында ул көрәшче түгел дип йөртәләр. Юк. Көрәшчеләрнең аның теге көрәш ул келәм белән генә түгәрәк келәм белән генә тегеләнми. Менә сез әйтмешли, ул әле матбугат чарасыннан да аны оештыру мөмкинлекләрдә сез оештырган Ватан Татарстан газетасы призлары Муса Җәлилләрдә алар барсы да инде келәмнән читтә эшләнә торган. Шуңа күрә көрәшче дигәндә аның тирән теге көч-куәт кенә түгел, акыл белән дә эшләтә торган бер фәлсәфә итеп кабул итәргә кирәк. Соңгы менә соңгысында сез идеят белән бил алышуны. Бу миндә әле формула дип әйтергә идеме, Айдар, или икенче бер максат белән эшләндеме? Беренчедән, Манзараны оештырганда бер мәгълүмат чарасын без Америкада оештырып җиргәндә ярдәм иткән бер кешебез безне күреп алды да, Айдар, син Манзараны оештырасың, көрәш ярышлары оештырасың, үзең көрәшә беләсеңме дигән сорау куйды. Мин дә батырланып, инде 10 ел көрәшкән югы, әйтәм, әлбәттә көрәшәм. Ел башында әйтеп куйганнан соң, шуннан соң мин тотындым әйбәтләп көрәшергә, безне эшне гаиләдә өйрәттеләр, эшне ахырына хәтле җиткереп эшләргә. Башласаң име? Эшләмәсәң бөтенләй эшләмә дип. Шуңа күрә мин бу ел эчендә генә джиу-джитсу буенча бер белмәгән спорт төрләре буенча катнаштым. Әзрәк теге бэкграунд дигән әйбер бар, үзенең дәрәҗәләрне җыю өчен. Анда
Россия күләм ярышта 3нче урында калдым, иң беренче. Аннан соң сумода катнаштым, сумода 1нче урында калдым. Гриплинг дигән бер мин кулак ишетмәгән спорт төрендә көрәштем. Анда мен чемпион Татарстана. Джиу-джитсу буенча республика да 2нче урында көмеш медаль белән калдым. Шуңа күрә быел мен бик яхшы формада 36 яшьтә кешеләр спорттан китә. Мин киләм. Шуңа күрә мин 36 яшьтән алай спорт белән теге баш тартып китергә дигән ниятдә түгел. Иң беренче чиратта үземне мин 26-га хистәм. Шуңа күрә формада яхшы булды. Нияттән һәм күңел халәтеннән. Форма яхшы булды. Шуннан соң Идиятов белән мин үземә төп максат куйдым. Әлбәттә инде чакыручылар булды, анда теге әйдә акча куялар бит инде, көрәшсеннәр дип. Чакыручылар булды, теге спортында әллә нәрсә дәрәҗә яуламаган кешеләрдә. Әлбәттә инде физик әзерлек минем алардан күпкә ныграк, анда чыгып, аларны әйләндереп салудан мәгънә булмаса. Шуңа күрә мин үземә дә һәм тамашачыларга да шарт куйдым. Чемпион России, чемпион Татарстанда. Шул дәрәҗәдән дә ким булмасын. Ким булмаган кеше дип. Шулай дип килеп чыкты. Илшат Идиятов миңа белән электән көрәшәсе киләдер, ләкин бик үзенчәлекле көрәшче. Бик үзенчәлекле, сез аны үзегез дә хәтерлисез, бик яхшы хәтерлисез. Кында хәтерлисез. Бик холыклы, характерлы һәм шул вакытта теге эмоциональ, экстравагантный дип әйтегендә. Шуңа күрә әлбәттә тамашачылар инде көтмәде. Мин җиңермен дип, алар бит инде мине күбрәк журналист буларак беләләр. Минем элекеге алымнарны да белмиләр. Ничек итеп нәкъ менә Илшат Идиятовка каршы әзерләнгәндә, Илшат Идиятовның видеолары миндә бар. Мин аны карап һәрберсен әзерләндем. Ул нәрсә журналистика. Анда минем видеолар юк. Шуңа күрә мин нәкъ аңа гына әзерләндем һәм аның һәрбер аламын өйрәнеп әзерләндем. Аңа каршы торырга әзер идең. Әзер идем, әзер идем. Барыбер шик бар иде, ләкин мин иң яхшы формада үз гомеремдә, менә бүгенге көндә мин иң яхшы формаларның берсендә дип саныйм. Субханалла. Шулай булсын. Менә бу көрәшчеләр турында сөйләгәндә, әлбәттә ул бик зур тема, бик озак сөйләшергә булыр, ләкин бер сорауны бирмичә кала алмыйм. Манзараны ишетгәндә ул турында уйлагансыздыр дип уйлыйм. Чөнки бүләк өчен генә көрәшүгә әйләнеп кайта кай вакытта көрәшчеләр. Безнең Сабантуйда да иң матур көрәш халыкның яраткан көрәш бит инде, уймы? Көрәш карамыйча Сабантуйны тузмыйлар, аннан кайтмыйлар. Көрәш инде ул Сабантуйның умыртка баганасы. Ләкин соңгы вакытларда теге бүләк җыюга әйләнеп калган шикелле. Читтән килеп менә үзенең төбәгенә килеп монда машинамы ул, суыткычмы ул яки башка төрле бүләкне алып китү, миңа калса ничектер көрәшнең бер ямсыз күренеше шикелле була башлады. Манзарада менә мондай яны дип уйламассыңмы? Уйламыйсыңмы? Менә бу бик теге русча әйтмешли тонкий грань. Миңназым Мәүлетович, монда инде кешенең теге һәрберсенең психологиясын белергә кирәк, һәрберсен теге керттең дә бөтен спортчыларны көрәштердең генә түгел, һәрберсенең холык фигылен белергә кирәк. Кемнең ничек көрәшәчәген, кемдер акча өчен әлбәттә инде теге сәүдәгәрләргә дә әйләнеп бетә башладылар. Кайберләре бит инде Сабантуйларга ишеткәнегез бардыр, инде сезнең дә шалтыратып кына машина бармы, нинди бүләк бар. Шулай дип кенә дистанционда гына җиңүчеләр дә бар. Әгәр дә яртыга бүләсең икән, киләм, килмим, димәк, әгәр дә бүлмисез икән, киләм дип андыйлар да бар, әлбәттә. Ләкин бу ичке принциптан тора торгандыр. Монда акча бүлешүгә моны туктатып булмый торгандыр инде. Ул барбы кешенең битендә нәфес ул туктай торган әйбер түгел. Манзарага янымы, янамаймы ансы теге вакыт күрсәтер. Әлегә бара, нәкъ менә көрәшчеләр үзләренең хылык фигылен, үзләренең горурлыгын, үзләренең батыр икәнлеген күрсәтергә телиләр. Замана үзгәргән саен без шартларын табырга тырышырбыз бу мәсьәләләрне туктатудан. Ләкин менә бүгенге көндә алар дан өчен көрәшә. Әйтик, Идиятов та шул ул акча өчен килеп көрәшмәде. Аңа үзенең данын якларга кирәк, элекеге данын төшеп калмас өчен, әйме шул нидән. Башка шул чемпион йөргән яшь егетләрдә алар инде кайсы дөнья чемпионы, кайсы Россия чемпионы, алар тамашачы. Хәтта әйтик, үзләренең тормыш иптәшләре кызлар алдында да алай җиңелеп, кемгәдер акчага бирелеп, сатылып ятырга теләкләр белдерүчеләр юк иде Манзарада. Мин шулай дип күз алдына китерәм шулай. Һәр көрәшнең бит аның үзенең теге статусы бар инде, иң зурысы дип әйтәләр инде, иң теге нидәгесе, халык теленә кергәнлеге. Менә Манзараны иштыра башлагач, сезгә дә инде бер үпкә теге ширатсыз керәсез, каядыр безнең урынны алырга телисез дигән ни булмадымы? Чөнки безнең татарда бит ансы да җитәрлек. Аллага шөкер. Әлбәттә булды. Миңназым Мәүлетович, сез шундый сораулар бирәсез, кайсылары ишегеннән актарып чыгарып бөтен җавапны бирдертә торган. Әлбәттә булды. Без инде федерациялар белән бик күп еллар килешә алмыйча эшләдек. Нәкъ менә минем бәлки үз сүзлегем аркасындадыр, бәлки аларның сүзе белән килешә алмау аркасындадыр. Ләкин менә хәзер җайлаша башладык, без аңлай башладык, бер тауга төрле яктан гына менәбез икән.
Манзараны оештыру әлбәттә инде шикаят итүчеләр дә булды, теге үзләренең фикерләрен белдереп, сез ничек инде федерация спорт төренә кергән ярышларны үз карамагызда оештыра аласыз, нинди тәртиптә, ничек бу закон белән күз алдына китерәсез сез моны дип. Минем җавап гади булды, ничек инде сез халык достояниесен, халыкның, милләтнең үзенең күрсәткечен, шушы милли гореф-гадәтебезне үз кесәгезгә тыгып, бу безнеке дип әйтә аласыз. Шуннан соң җаваплар тынды һәм иркенләп менә бүгенге көндә, Аллаһка шөкер, алар үз юнәлешендә, без үз юнәлешебездә эшләргә дәвам итәбез. Барыбызга да эш җитәрлеге. Эш җитә безгә, дөнья тармыны дип әйтә бер күренекле кешебез. Улыгызны күрдем рәсемдә, социаль селтәрдә. Улыгыз да сезнең арттан бара шикелле тыйдым. Тыймлаганмынмы? Тимерханның исеме Тимерхан, характеры, хылык-фигыле нәкъ минеке кебек. Ясында ни күрсәйме? Нәкъ минеке кебек. Ул эшли икән, ул аны эшли. Барбыр теге үз вакыты җитү белән эшли торган егет. Бүгенге көндә карате белән шөгыльләнә, көрәшкә әле биргә иртәрәк дип саныйм. Чөнки әле барбыр гимнастикага да биргә дип уйлап торабыз. Менә шулай ук бассейннарда йөзә. Карате буенча шактый гына нәтиҗәләр дә күрсәтә башлады. Беренче урын алып кайтып сөенеп, миңа медальләр күрсәтә. Хәзер без аның белән үземдә көрәшә башлагач ярышабыз да, менә минеке 2 медаль булды, менә минеке 1 медаль булды дип. Шуңа күрә уңышлы шөгыльләнә. Амин, шулай барсын. Менә сөйләшә торгач тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Шуңа күрә Марсель Прус сорауларына күчәбез, Айдар. Синең төп сыйфатың үзеңнең? Гаделлек. Иратлардагы син югары бәяләй торган сыйфатлар. Сүз өчен җавап бирү. Хатын-кызлардагы асыл сыйфатлар. Тыл булу. Синең артыңда нигез булу. Синең иң зур җитешсезлегең? Кызып китүчәнлек. Көрәштә ансыз дәвам итәргәндер. Яраткан шөгылеңне аңладык. Инде көрәш булганлыгын әйме. Синең өчен иң зур бәхет нәрсә? Иң зур бәхет ул әти-әнинең исән сау булуы, чөнки алардан да гаделрәк кеше юк. Иң зур бәхетсезлек? Иң зур бәхетсезлек ул синнән кешеләр баш тарту, дөньяда ирешкән уңышсызлыклар. Кайсы илдә яшәргә теләрең? Рәсәйдә. Яраткан ризыгың? Билмән. 21 санында. Көрәшче ансыз дәвам итәргәндә шуннан да тормышта иң симәгән нәрсәң? Сүз йөртү. Нинди сыйфатларга ия булыр идең тагын үзең? Супер кеше буласы килә. Ихлас, җавапларың өчен бик зур рәхмәт. Студиягә вакыт килергә вакытта булган өчен дә бик зур рәхмәт. Алга таба да шундый җиңеп, матур иттереп көрәшләр оештырып, башкаларны шул көрәшкә чакырып эшләргә насыйп итсен. Амин, рәхмәт. Бик зур. Каршылыклы дөньяда сугышып, талашып түгел, көрәшеп, сыкландырырлык итеп көрәшеп яшәргә язсын иде.